Бәли бәуитә, әскәр йокыга китә. Жарла инде үзең берәр нәрсә Резидә. Минем менә хәзер тапшыру башланды бит инде. Хөрмәтле тамашачылар, гафу итегез. Резидә һаман юк, баланы йоклата. Менә үземә дә җырлап алырга туры килде. Сезне Гонг ТВ музыка һәм спорт каналында йолдызлы алачык тапшыру сәламлый. Һәм бездә бүген кунакта чын йолдыз, Татарстанның ат казанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова. Исәмесез, ничек хәлләрегез? Бирегез әле, куллыгызны үбим әле. Малай, хатын булмаганда шулай мин кызлар кулы үпкәлим инде ул. Нишәтәсең бит, мужское начало уяна. Чулпан, бүген син татар эстрадасында танылган җырчы. Инде син Татарстанда гына түгел, төрле төбәкләрдә дә җырлыйсың. Беренче чыгышыңны хәтерлисеңме һәм ул синең исеңдә ничек калды менә? Сорау шундый сиңа. Беренче сорау. Әйбәт сорау. Әйбәт сорау. Беренче сәхнәгә чыгу исеңдә калдымы ди. Калырдыр инде. Кичкенә генә театр, опера, балеты. Шунда. Чыгып бас әле. Яныңда кичкенә генә оркестр булса да, ул оркестр. Оркестр инде. Әле русча әйтсәң, не туда вступишь, башыңа сугалар. Теңдә сәхнәдән әти карап тора. Әти. Буланнар түзмәде, чыкты. Чыкты. Ул әтинең ничә яшь юбилей икән дә хәтерләмим. Дәүләт җырханбию ансамбле шунда. Үзегез беләсез инде анда күпме кеше. Массовый мероприятиелар булды. Шулар арасына чыгып сәхнәдә шул күгәрченеңне җырлай инде. Шу истә калмасын җитмәсен. Каушадыгыз инде ничә яшь сезгә? 7 яшь бу. 7 яшь вакытта. 7 тулды әйе. Шунда телевидение бар. Аннары көтеп утырабыз. Мин юк. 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 Кая чыкканымны хәтерлим бит инде. Ике тәм мәйтәм. Әни, мәйтәм шул кадәр мәйтәм. Ямсыз булган минем мәйтәм. Төшереп калды. Әллә кискәннәр. Мен шулай дип әйтәм инде. Мәйтәм, әни, ну все бетте мәйтәм. Аңлашылды монда. Иң ахырга калдырган. Иң ахырда. Иң ахырга куйганнар. Мәйтәм, вот кай икән безне. Телевидение режиссерының шаг конем булган инде бу сразу шундый әтинең юбилее булгач инде чын мәгънәсендә. Ярат иң беренче чыгыш турында сөйләштек. Менә иң дәрәҗәле җирдә чыгыш ясаганыгыз кайчан булды менә шундый зур бәлки бик нык дулкынланган инде танылган җырчы, җырчы булгач бәлки бик. Сез инде күп сабан туйларда, чит илләрдә чыгыш ясыйсыз. Берәр нинди чит илдәге берәр опера театрында шулай берәр кайда. Бу теге инде теге чыгыш ясагач Истә дә калмыйдыр инде, әйме? Кая нәрсә икән дә аңламассыңдыр инде. Ну, әлбәттә түрәләр янына эләккәндә, анда инде нәрсә савыррак программа шундук. Үзгәрә карыйлар. Теләсә инде киемдә ярамый. Шулай. Монсында тикшереп, җинтекләп чыгаралар. Нәрсә җырлаганыңа кадәр карыйлар, текст. Мондый вакытларда әлбәттә авыррак. Безнең конгресс буенча чыгыш ясаганда монда да җинтекләп карыйлар. Андый вакытта әлбәттә авыррак теге син килеп кенә, җырлап кына чыгам түгел. Андый дәрәҗә түгел әле. Андый җырчыларында мин беләм, кайчагында киләләр дә, хәзер җырлыйбыз нәрсәсе бар инде аның дип, андый дәрәҗәгә әле үсәседер инде ахрысы. Бар инде андый җырчыларда. Менә ничегрәк уйлыйсың? Сиңа ничегрәк якынрак? Ниндидер зур концертта чыгыш ясаумы, әллә түрәләр янында чыгыш ясаумы? Мин үзем әлбәттә сәхнәне яратам. Сәхнәне әлбәттә. Сәхнәне. Анда барыбер артист үзен артист итеп тоя. Ул бит инде шуның өчен бирелгән сәхнә. Шулай. Туфлиң да урында булырга тиеш, чәчең, анда кыяфәтең дигәндәй. Һәм иң мөһиме син дә кеше белән аралашасың. Түрәләр янында аның бит шул ягы бар. Русча әйткәндә, лишний раз алар янына килергә бирмиләр. Лишний раз даже не улыбнешься диләргә, җылмаеп та булмый. Ну вот анда, сакчылар, әйберләр карап торалар инде. Теге ярамаганрак телодвижение ярамый. Монда син кеше белән аралаша аласың, кемдер сораулары була, ниндидер
кызык-мызык килеп китәргә мөмкин, кемдер сорау бирә, син аңа җавап бирергә мөмкин, я үзем белән җырлап китәргә мөмкин. Бары сәхнә ул икенчерәк. Димәк, сез сәхнәне яратучы җырчы инде. Сәхнә сезнең өчен якынрак. Сезне еш кына мин сезне дип сөйләшимме, сине дип сөйләшимме Чулпан? Синең генә дисәм буламы? Әлбәттә була. Ярар, сине генә диярм. Сине еш кына Сине Юлия Савич белән еш кына чагыштыралар икән. Менә бу чагыштыруга ничек карыйсың? Тәнкыйтьлисеңме син ул әйберне? Әллә ул сиңа теге бер пиар ход булып торамы? Монысын да куяндыр ишеткән. Без беләбез инде, без бөтенләй бирешәбез. Монда кайнашабыз бит шунда. Булды, андый хәл. Бикрәк тә кайсыякка килгән икән. Сибир яклары иде инде ул. Чыгыш ясарга килгәч, иң беренче исәнләшү дә түгел, килеп кенә кердек, и туп-туры миңа карады. О, татарская Юлия Савичева дип. Мен теге, башта нәрсә әйтергә дә аңламый калдым, бу шутка булгандыр инде теге. Аннары сөйләп киттеләр аның туган якларын, әтисенең кемедер нәрсәседер. Минем нинди катнашым бар. Соң кара инде, шансыз бит. И ошым чыкты инде, конечно, тапкансыз. Говорю, ничап görüm. Рус җырчысына аша булыйм инде дигән кебек киреп киттем. Интернетны ачам. Анда нәрсә язган? Куям, үземнең фотоны аныкын куям. Юк, сездә чынлаптан индидер. Аннары бар икән шул. Бар, чын мәгънәсен менә карап торам. Каршымда Юлия Савич утырган кебек малай, дулкынланам. Әйтмәгез дә әле смс язып җибәргәннәр элегрәк. Бер ярты елдан артык сыр инде. Сез әйтәң элегрәк, бер 5 ел элегрәк миңа әле сообщениеларда язалар. Бүген дигәнем түгел инде. Сез вы скрываетесь, наверное. Мәгәм нишләп алай язасыз. Нэнсиның туганымы сез дип язган. Нэнси. Мин теге башта Нэнси мин вообще аңламыйм нәрсә икән. Теге группа Нэнси дип башыма килә бит. Интернеттан язып эзләп карый башлагач, ачылды. Бу касса гарәп җырчысы. Менә бит. Арабская певица, сез вообще инде. Сез сеңлесеме дип язалар, шуның монда качып утырам. Бер Чулпан менә берсендә үзем турында сөйләп китәм. Сибир якларында шулай ук банкет үткәреп йөргән. Мин инде банкетларда алып барам, сер түгел. Алып баргач, мин инде монда кайткач, теге яшь парларга сезнең туегызны Айдар Калимов алып барган икән дип сөйләп йөргәннәр шуңа күрә. Миңа карады инде Айдар Галимовны күз алдына китерим. Бер нинди охшашлык та юк бит инде. Шулай да чагыштыралар. Нәрсә дип әйтергә дә белгән юк. Ничегендә гонорары 5 тапкыр сразу күбрәк сорыйсы калганнар. Менә Чулпан, бу сорауны бирмәсәм дөрес булмый. Бирәм. Татарстанның атказанган артисты исемен Дмитрий Медведев биргән дигән сүз бит инде кайнады, шаулады. Бөтен Татарстанда син бит инде иң яшь әлеге званиены алучы җырчы. Ничегрәк булды бу? Үзең әлеге дәрәҗә исемне ничек кабул иттең? Сөйләп кит әле шул турыда. Ничек карыйсың син бу эшкә? Күп чәйнәделәрме дигән сүз инде бу. Әйтмәкче инде. Бу теманы кабартып та җибәрделәр. Икенче яграк итеп тә әйләндерделәр. Шунысын әйтәсем килә, мин шуннан бирле әзрәк журналистларга, мен кемнәргә дә мөнәсәбәтем бик яхшы түгел, Миңа нормально да бит әлегә. Юкка бирдем бугай бу сорауны. Юк, шуңа күрә мин гадәттә теге ачык сөйләү барганны яратам, яисә инде онлайн үзенең нәрсә язганны, нәрсә җавап биргәнне күреп һәм фиксировать итеп барырга куштым. Чөнки шундый нәрсәләр килеп чыккач инде ул вакытларда ул нәрсәдән килеп чыкты без? Мәсәс түрәләр дидегез бит. Мин әйтмәдем, сез әйттегез. Шуннан башланды. Менә иртән ул теге ЧП дип әйтәләр бит, шундый ситуация килеп чыкты. Мен әйттеләр, Чулпан Медведевның татар җыры тыңлыйсы килгән. Бер сәгать эчендә әзер булып торырга тиеш, Министерство культуры яннан китәбез. Кая китәбез? Нәрсә китәбез? Мин шул нәрсәләкте шуны тотып чапканмындыр инде, ул менә хәтерләмим дә инде, уж ничек министерство килеп җиткән. Анда синең паспортың ләккән икән, исем бирергә дигәндә теге. Юк. Анкета бланк ләккән. Шуны Анда исем бөтенләй юк. Мин
жырларға кетеміз екен. Мен айтам, мен айтам, жырларға. Сені белгі алмасылар енді жырларға барғансыңдыр шынымен. Тігі срочно дегеш мені, күн білген нәрсе болған. Кеттік. Якын ғана Қазандағына түгел, қойдыршып кеттік. Енді біз резиденцияда сөйлесіп отырған жерлері болған. Ол шақта әлі біздің Темірабайыбыз. Бабайыбыз. Бабабыз, Һәм келген болған Дмитрий Медведев. Келген екен бе? Біз шул вақыттағынан келген оңнадық. Жінтікләп дегеннен бізді қорап кірттілер. Ол вақытта әлі мәрхум Рүстем Абуалиев исән. Ең яратқан баянистлардан едім. Мәтем Рүстем ағай, сіз мында болғаш все. Мен звание берелер. Бүтінесін жырлап бола екен, бүтіне бірін жырлап бола. Бұнда звание бүтіне yok актер. Мен түрттіріп отырам менде, жүрі, қашан берелер мұны теге? Yok, біз кірдік. Мен әлбәтті Татар халық жырын жырладым. Аның қошымтасы бек дәртлі. Жырлап, бейіп кете тұрғаннан болды да бұл. Мен енді шығып кетем дегеш, мені Дмитрий Медведев тоқтатты. Айтты, как вы сказали, чулпан, да? Мен Сен прямо дейдің ме? Дейдің. Қорқуымнан. Мен шәрші да деген міндір кім білген. Да. Ол нәрседен айтты. Сіз де мына шындай беріліп өзіңіздің президентіңіз үшін жырладыңыз де. Менің үшін жырлайсың бір нәрсе дейді. Міне сен әмі, шуннан. Міне шуннан енді менің түгі ступырый нәрсе ішлерге. Мен Рүстем абай, давай ойна тезірек. Шуннан нәрсе жырладың? Біз шуннан бір ескі совет жырынан болған жырны «Каким ты был»ны жырлап кеттік. «Каким ты был». Нешіг есіме түшкенмін, қорқуымнан түшкендір. Біздерін де білмейдір ембет. Бірінші бір припеваңна жырлап бере, бізге шылпан, пожалуйста, шул жырды. Әлі ол жырны білмейсіз. Білеміздір бәлкі бірі тамашашыларға міне. Сен специально шылай деп айтасың қазір, да? Көзімден көрінен емен ендідір әтлік бар екен. Рүстем абай өкпет. Ярар, жоқ так, yok енді. Шуна кеттен. Шуннан башанды. Менә җәмәгать, ачтык бит бу серне. Менә бит ачылып китте, ничек матурга килеп чыккан икән. Әле ул Шулпан ул көнне иртән торгач, аның шундый зур дәрәҗәләргә менәсен ул үзе дә аңламаган. Шулай бит. Минем дә менә Тинчурин театрына килеп, берәр зур шундый дәрәҗәле кешебез килеп, карап, шатып, миңа да звание бирсеннәр иде. Ярар, булыр. Алла бирсә, барысы да булыр. Хәзергә Шулпанның клибын карыйбыз. Әти, әни дип атала. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямле булсын һәр бер көннегез, күмелмәсен еллар авазына, чәчәк атсын тормыш гөлегез. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы.
әлі жырлап, уран турдан көңіл турында. Әлі де ярайсыз бар дейіп қар шақ, қабатылымын мінә бүгінді. Яшау бәхтімнің зурдан зурасы, йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең шиксез олысы. Әтияне назын тоеп яшау, бәхтімнің зурдан зурасы, йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең шиксез олысы, хөрмәтемнең шиксез олысы. Бик матур, шундый мәгънәле клип килеп чыккан. Мин дә әти-әниләргә кагылышлы җырларны үзем күңелгә бик якын алам. Бик матур килеп чыккан бу клип белән чын-чыннан котлыйм. Һәм дә клипта инде әти белән дә таныштык. Иҗади гаиләдә тәрбияләнгәч, кичкенәдән инде синең тормыш иҗатка бәйле булган, шулай бит. Шулаймы? Шулаймы бу? Әлбәттә инде. Кичкенәдән инде 7 яшьтән җырлый башлагансың. Дәүләт җырхан бию ансамблендә үскәч кай китәсең. Гел бергә җөрдегез инде, гастрольләргә дә ияреп җыйдырыйм. Ну, куярга урын булмагач аларның бөтен репетициясында утырадыр инде. Репетицияларда да утырадыр. Менә каян килгән ул сиңа талант җырларга, бөтен андагы җырчыларны карап, кимчелекләрен күреп, яхшы якларын күреп, кичкенәдән син сизгәнсең ничек җырларга кирәген. Сине бүгенге көндә Татарстанның халык артисты Шамил Ахмаджановның кызыгына итеп түгел, инде чын мәгънәсендә Татарстанның атказанган артисты итеп, үзеңне аерым җырчы итеп күрәләр. Татарстанның атказанган артисты исемен биргәч, әтиңнең менә иҗатыңа тәнкыйть күбәйдеме, карашлары үзгәрдеме? Аның тәнкыйте бер кашана беткәне юк. Әйме? Әлбәттә. Һәр вакытта да. Бәлки кешәйгәндер тәнкыйть. Менә исем бирделәр, хәзер сиңа тагындан ныгыррак кешәргә кирәк, кызым. Ну, ул кешәйгәннән аның тәнкыйте нәрсәдә? Ул репертуарда синең менә ничек әйтәр, весомый Җитди җырлар, шундый көчле җырлар. Күбрәк булырга тиеш ди. Аңлыйм мин аны, без теге әзрәк аерылып китәдер башлагандыр инде ул эстрадада. Чөнки мен теге кайбер чакта көләсем дә килә инде. Синең кай вакытта түгел, син еш көләсең килә шундый. Просто әйткәннәр бар. Ну теге искерәк җырлар җырлыйсың бит инде син диген. Мен там ярам әйтәм, мин өчен дәшмим. Просто мен там репертуарны белмиләр кешеләр. Мен там я дип куям инде. Ул нәрсәдән килә? Элекке җырларны яңартырып бирәсе килә. Алар чыннан да менә тыңнарлык җырлар бит. Әлбәттә. Һәм алар артта калып, теге кемдер аны, үстенә бетә бара, теге әйтер, бер көнлек җырлар бит күбәйде. Алар күбәйгәч, безнең яшьрәк буын теге җырларны инде белмәскә дә мөмкин. Аны яңартыбрак, икенче аранжировка белән, әзрәк бәлки икенче манера белән башкарсаң, ул яңа сулыш ала. Менә күптән түгел шундый бик яңа сулыш ала торган бер концерт үзденисен беләсең, ул концертны яңа сулыш дигәннән менә элеккеге җырларны яңартып җырладылар. Синең алайса менә шушы әлеге концертка карашың нинди булды? Без исемен атамыйбыз. Анда бик үзгәртеп шундый яңартып җырладылар ул җырларны. Син плюс куярыңмы бу әйбергә, минус куярыңмы бу әйбергә? Мен монда сорау куярым. Сорау билгесе куярың, шулай. Нәрсә булды бу дип. Нәрсә булды бу дип. Нәрсәдән әйтәм, мин ул концертка эләгә алмадым. Ул көнне мин Әйе. гадәттәгечә эләгә бер вакытка. Әйе. Кайдыр икенче җирдә булып калдым, ишетәсең бит инде. Бөтен җирдә китте. Тәнкыйть нәрсә сөйләр, мин аптырыйм. Шаулады бит инде. Нинди дәрәҗә булырга тишмәтем, нигә алай дип әйтәсең инде. Мәтәм, буладыр инде мәтәм китек яклары.
телевизорны ачсам, концерт башланды. Әйтем, карыйм әле. Тезелеп утырдык. Ара башын карадым. Ана аңламай башладым. Анан шәйшәс килеп китте нигәсе. Аның минусы минем өчен нәрсәдән? Мен анда 70% җырчыларны беләм. Бөтенсен дә беләм дип әйтмим, но мин белгән җырчыларны мин танымадым. Мин аларны теге ничегрәк башкарганнары, бар бит инде кайбер артистлар аерыла. Мин аларны танымадым. Монда ниндидер шаблонга кирип киткәннәр. Теге бер төсле дип әйтәләрме инде. Аера алмый башлыйган кешене. Кешене барыбер тембры, ничек әйтәм, уникум әйтәм аларның хәтта тембрларында шулай торып башкарга танымаслык итеп. Бәлки аның задачасы да шунда булгандыр инде, үзгәртергә ничектер нидер артистлар. Клоп? Алла сакласын, алай дип әйтә күрмәсен. Аннары сәхнәдә уже эш бетте дигән сүз. Шулай. Шулпан, менә инде Татарстанда бик күп бит җырчылар. Кайберләренең инде образованиелары юк, үзешчән җырчылар җырлап китәләр, танылалар, зур артистка әйләнәләр, аларны халык та ярата. Менә консерваториядан инде чын мәгънәсендә җырчы булып чыккан кешеләр таныла алмыйлар. Алар бик матур җырлыйлар. Нинди каршылыклар туа консерватория бетергәннән соң? Ул сүз бик күп еллар бара, үзгәрешләр юк. Консерваториядә белем бирәләр, дөрес җырлау дип әйтим, мәктәп бирәләр. Бирелми сәхнәдә эшләү. Кеше база белән чыга, җырлый белү белән генә. Оперный театр, кешеле зур тавышлы икән, әзерлек бара. Безнең оперныйга алмыйлар аны. Ничек аларны алсыннар, алар бер кая эшләмәгән, алар бер театрда, бер операда уйнамаган. Тәҗрибәләре юк. Тәҗрибә юк. Концертный версия дигәннән концертлар, мин бит инде консерваториядә укыган кеше дирижерскийда булса да. Безнең гадәттә ул башы концертный залда бара концертлар. Анда нәрсә инде? Чыга баса, матур гына рояль кырыенда. Микрофонга җырлый. Шуның белән генә җырлый, һәм менә шушы зал. Анда бит инде кеше белән эшләү ничектер аны нәрсә юк. Мин нәрсәдән генә әйтәм, бер бик кызык ситуация булды минем. Әйтә, сөйлә, бер көлеп алыйк әле тагын бер. Битердем инде консерваториядә. Или укыдырым ул вакытта. Хәтерләмисең дә инде. Күптән бит инде бу хәл. Как күкне җырлыйсың бар. Соло. Хыял хоры. Хыял хоры чыгып баскан репетиция бара. Фердинанд абый Саляхов алып баручы. Мин сәхнәгә чыгып барадырым. Бурылды да Ахмаджанова дип кычкыра. Мәдәм нәрсә булды икән, җан бер җирем әйтәм җартылган что ли. Бар әле кире кирде. Киреп киттем. Исеңә төшер. Бу зур концертный зал, аңладыңмы? Эстрада түгел, былай итеп чыкмады мен. Аннары башыма сукты. Һәрбер сәхнәдә, ана бигрәк тә классический сәхнәдә икенче төрле чара кирәк. Менә бит кайда икән. Ул бик дөрестлеге тәнкыйть ясаган. Һәрбер әйбердә үз урыны булырга тиеш. Менә шусы бар инде. Аннан соң минемчә тагын бер ягы бар. Финанс ягы дип әйтергә кирәкме? Хәзер бит менә шунда популяр, зур артист булыр өчен, популяр артист булыр өчен бик күп финанслар кирәк. Син минем белән килешәсеңме? Менә бөтен әйбердә акчага кырылганмы икән? Күбесе кырылган. Күбесе акчага кырылган. Нинди генә талант булсаң да син акчасыз җыра китә алмыйсың дигән фикер барыбер. Дөрес. Шулай. 80% кырылган. 80%. 20%? 20% бардыр инде. Ул менә язучылар союзыннан чакырырга мөмкин. Аларның акчалары каян булсын инде. Анда кем килә? Энтузиаст. Җырларга энтузиастлар килә. Инде әтиңә ошап, син чыннан да максатчан кыз күренеп тора, чараларда катнашасың, җырлыйсың, үзеңә генә хас тавышың, моңың, клипларың бар. Максатчан булу тагын нәрсәдә чагылырга тиеш. Менә артист кеше гел шулай омтылып кайча гел телевидениедә генә күренеп торырга тиешме? Ничек уйлыйсың син? Белгәнегезчә мин гел телевидениедә. Менә үз максатларыңа гел ирешәсеңме? Шулайрак сорыйм инде. Вакыт узып әйе. Әлеге көндә бөтенесе дә дип әйтә алмыйм. Аның кызганыч бөтен кешегә яхшы булып булмый. Әлбә ягы да бар.
бер нәрсә эшләмәсәң дә әле син шулай эшләдең дияргә Шулай. кайбер чакта нәрсә эшләгәнеңдә дә уңамыйсың. Эшләмәгәнсең, ул син эшләгәнсең дип әйтәләр. Иртән уянмыйсың, уянмаган килеш нәрсә эшләгәнең дә белмисең. Төрле хәлләр була. Була. Ну, теге творческий кеше дигәч, инде мәдәният өлкәсендә эшләгәч, кайбер чакта менә әйтәләр җитди җырлар. Аның өстендә ойларга кирәк. Нау әти дигән җырны, бәлки хәтерлисездер. Әлбәттә хәтерлим. Юктыр. Беләсезме, ул җыр 10 ел миндә үсте. 10 ел. Ул җырга мин менә аны башкарганчы, клип төшергәнче, аңа инде 10 ел иде. Ул мин кичкенә чакта язылган җыр, аның хәтта записи бар минем кичкенә чакта, апа уйнап яздырылган. Үсеп җиткәч, менә ул җырны мин барып тиз генә башкармадым. Мен аны көн сайын ойлап йөридем. Ничегрәк менә аны тапшырырга, ничегрәк аны бирергә, кайсы җирдә аның кульминациясе булырга тиеш. Бу күренә клипта менә сез шулай төптән уйлаган. Кайсы җиргә теге дигәләр, основной аңлашылды. Әйберен күрсәтергә дип. То есть менә кайбер авыррак җырларны бар уйларга кирәк дип уйлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез әле тагын бер бик матур клипка күз салыйк. Ник югалды булай эзләрең дип атала. Кайтарман дип киткән идең, бәхет вәгъдә иткән идең, оныттыңмы биргән сүзләрен. Кар бураннар куды микән, язгы сулар юды микән, ник югалды булай эзләрең. Кар бураннар куды микән, язгы сулар юды
Тагын бер шедевр булган бу Чулпан. Әфәрин генә диәсе килә. Син җырчы карьерасын гына алып бармыйсың, әле музыка өлкәсендә укытасың да икән, ничек җитешәсең, әлеге штурны да сөйләп бит әле безгә. Син дә белә булгансың. Беләбез. Укыган вакытта ук инде. Укыта башладым. Балалар белән Миңа иң кичкенәләрне бирделәр. Мин кимсең инде анда укыган вакытта. Кирдем. 6 яшьлек балалар инде шул тезелгән. Син күз алдыңа китердең үзеңне теге опера театрында басып 7 яшьтә җырлаганыңны. Мәтәм нишләрмен икән дә балалар. Алар үзләре бөтенләй бер эшли белә икән. Шулай. Бит тә күрсәтәләр, җырлап та күрсәтәләр. Алар белән эшләп китеп, аннан китәсе килми башлады. Аларның энергетикасы теге зур кешеләрнеке кебек түгел. Аларның әле ул чистарак, теге ягымлырак. Аларның барыбер теге нәрсәдер эшлиселәре килә, күрсәтәселәре килә. Алар белән әлбәттә эшләргә җайлырак, уңайрак. Вакыт узып әлбәттә инде теге аларның зурракларын бирә башладылар, тегесен бирә башладылар. Аннары үз вакытында училищеда да эшләргә туры килде. Училищеда да укыттыгыз. Ансы иң авыры булды аның. Анда инде студентлар, анда инде ниндер принциплар бар студентларның, шулай бит. 6 яшьне бик авырыйлар белән эшләргә. 6 яшьләргә. Инде консерваториядә шул укыганда ук тоже параллельно эшләргә туры килде шул. Башмаклар, сильваларны куярга туры килде. Аның иң кызыгы шул, аннары бергә шулар белән Петербургка барулары. Алар инде менә аларны күрәсең. Кайбер чакта текелеп тә җибәрәсең. Чулпан Шамиловна дип әйткәч. Алар сиңа шулай дип дәшәйме? Үземнән дә зур шундый кешеләр. Чулпан Шамиловна. Әйбәт. Чулпан апа дип дәшкәннәр булгандыр инде. Яисә син үзеңә шундый белән юк, авылдан килгәннәр. Авылда. Сырыйлар инде, аларга карыйсың, жәлләп куясың инде, теге. Ярар инде, өйрәнергә кирәк дип теге. Менә анда музыка училищесында сезгә гашыйк булган студентлар бар имсең? Шундый сорау бирим әле. Белмим ансын. Менә без 5 малай укыдык, мәктәптә без еш кына гашыйк була дидек укытучыларга. Шуңа сорыйм, анда теге сиздерткәннәр юк иде. Запискалар кисәгә. Миннән куркалар бит. Син шундый теге катлы, строгий укытучы. Әфәрин, димәк инде синең укучыларың ниндер дәрәҗәгә уңышларга да ирешкәннәр булып чыга. Петербургларга баргач, төрле шәһәрләргә ансамбльләр белән җиргәч, димәк, син әйбәт укытучы димәксең. Чулпан, тагын бер шундый сорау. Менә синең шәхси тормышың турында инде еш сорыйлардыр, кызыксыналардыр, безнең тамашачыларыбыз да кызыксына. Әйдә сөйләп китәле. Менә бармы инде синең йөрәгеңне яулап алырда егет туганмы әле ул, тумаганмы ул? Бәлки туган булса, бәлки үсеп җиткәндер. Мин Пугачева түгел инде ул яктан. Менә ошаган җегет, нинди булырга тиеш ул синеңчә? Бәлки берәр җегет менә хыялланып йөридер, үзен ничегрәк тутыйм микән менә аның янында, Чулпан Шамиловның янында дип борчыладыр. Менә син хәзер сөйләп китсәң, нинди булырга тиеш ул синең ярың? Аралашып йөргән кешеләрем бар. Кешеләр хәтта ки. Мин аралашам. Без дә сөйләшәбез инде. Иң мөһиме минем өчен ул минем эшкә каршы килмәү. Чөнки эшеңә туп-турышлай каршы килә икән, монда нинди әлбәттә була мөмкин. Мин кичкенәдән нәрсә дип бу эшкә үземне биргәнмен соң. 7 яшьтән бирле. Әйтмәгез дә хәзер аны кисәргә. Андый ситуациялар булды, шуңа күрә мин тегезрәк ул якка бик җитди карыйм. Бу минем өчен бик важный сорау. Шуңа бирдем дә инде мин аны. Син сизәсеңдер бит, бик акыллы сорауларына биреп утырам. Шундый шәхси сорау. Азы шулай. Точно шулай. Ул сиңа трек булырга тиеш әлбәттә, әйме? Бәлки ул җырчы булырга тиештер. Юк, алай дип әйтмим. Әйме? Ул врач булырга тиеш. Хәзер инде теге карта сала башлый. Лай булырга тиеш. Жюри сорап утырдым, әйтәм. Менә бездә артистларда, менә драма артистларында инде синең хатының врач булса бик әйбәт
булыр иде дигән фикер йөри, чөнки әгәр дә ширләп китсәң, нитсәң, син тиз генә аякка бастырырга, терелтергә, бу инде уңай яклары дип әйтергә кирәк. Һәм безнең театрыбызда еш кына күп кенә артистларның хатыннары врач. Тагын бер сорау, концертлар мәсьәләсе буенча. Концертлар оештыру авырмы хәзерге вакытта? Ничек карыйсың? Нинди проблемалары бар? Финанс ягыннан. Мәсәлән, хәзер бүгенге көндә син сольный концерт оештырам дигәндә, ничек уйлыйсың? Син русча әйткәндә оправдать итә алыр идеме икән бөтен чыгымнарын? Кем белгән аны? Кем белгән? Белмисең. Аны белеп булмый. Артистлар күп. Һәм шул кадәр Халык әз. Халык, мен халыкны да жәл. Алар нәрсә эшләргә дә белмиләр буга. Кая барырга? Мескеннәр. Икенче ягы, менә телевидение. Шулай. Әйтәләр бит, артистларның шундый сүзе бар. Безнең иң зур дошманыбыз телевидение дип әйтәләр. Бәлки ул дөрестер. Шундый сүзләр сөйлиләрме? Шулай дип сөйлиләр. Шамадаймы? Моны телевидениедә төшәлмәгән артистлар шулай дип сөйли торгандыр инде. Мескен көйле. Бөтен әйберне телевидениедән күрсәтеп баралар. Кешегә нәрсәгә барырга концертка? Шулай. Аны бит төшерәләр, аны күрсәтәләр. Шын тавыш өчен барырга. Менә ансын аннары гына кеше уйлый. Шын мәгънәсендә шундый шын тавыш. Аннары гына әйтәләр. Ну, шуннан күрергә иде дип, ничегрәк итеп. Безнең артистларны да әйткәнем бар. Менә артистны теге әйтәләр бит. Ой, шундый гына җыр җырлый, ой, мондай гына җыр җырлый дип. Мәдәм сен каян беләсез? Аның концертына барып, аны күрмәгәнсез икән, саны белмисез. Шулай. Потому что артист үзенең концертында гына күренә, башынан ахырына кадәр. Шулай. Шулай бар. Бик яхшы, бик күңелле гәп кырдык без синең белән. Инде киләчәктә нинди планнар белән кайныйсың? Бәлки яңа клиплар көтергәдер синнән. Яңа җырлар, бәлки ниндидер үзгәреш, син бит менә чит илләрдә дә җырлап кайтасың, андагы артистларны күреп, бәлки алардан ниндидер яңалык алып керәсең безнең татар эстрадасына. Бар. Андый исәпләрдә бар. Мәсәлән, яңа сулыш дип әйтеп киттегез. Яңа сулыш. Бездә яңача юк дигәннән түгел, баралар. Ана ничегрәк? Ул әтинең яраткан сүзе бар. Иң мөхиме бузып җырларга ярамый. Җырны. Халык җырымы, ул композитор җырымы. Композитор җырын бигрәк тә бузарга җырлый. Ноталарын, әйберләрен бузып, бездә бит теге гадиләтергә тырышалар. Теге авыр җырлардан да милизмнарын атып бәреп, анда теге нәрсә кала инде. Шулай. Шундый версия булгач, яңа буын аны шундый дип кабул итәчәк. Нинди икән ул аны нинди ишетми. Шунысы начар. Клиплар бармы, планнар ниндидер яңа җырларга? Бар. Финанс дидегез бит. Финанс көтәбез. Финанс көтәбез. Инде планнар бар, нидер җитди җырмы, әллә теге сикереп җырлый торган күңелле җырмы? Ну, хәзер әзрәк шаянрак җырлар. Шаянрак җырлар. Шулай да шаянрак җырларны җырларга тырышасың инде. Халык шуны сорый дип әйтергә кирәк име? Хәзер халык әзрәк шундый теге җитди әйтәләр бит. Инде без булай да моңсуланып утырабыз, булай да күңелсез әйберләр күп, безгә күңелле концертлар кирәк дип сөйләр бит инде. Ләкин мин шулай да концертта матур җитди җырлар җырланса, миңа калса ул концертны матурлый гына дип уйлыйм. Шәхсән минем фикер. Шулпан, сиңа бик зур рәхмәт. Шундый матур гәп өчен без синең белән бик матур итеп утырдык. Тамашачыларыбызга да бик ошагандыр дип уйлыйм. Инде саубулашыр вакытта килеп җитте. Ярар. Саулыгыз. Ярар, саулыгыз. Киләсе очрашуларга хәтлек бүген сезнең белән инде гәп кырды Артем Пискунов һәм дә Татарстанның атказанган артисты Шулпан Әхмәтҗанов. Саулыгыз. Пока-пока.